Орчык тартып әби җеп эрләде. Эрли-эрли җырын җырлады. Йон бәйләгән кабан кояш кебек, Орчык җебем, кояш нурлары. Боз катлавы эрегәч, җир өстенә умырзая чыга, карагыз. Умырзая чыга, умырзая калка, умырзая суза сабагын. Умырзая чыга, умырзая калка, умырзая суза сабагын. Әби, әби, синең истәлекне ничек кенә инде яңартыйм? Кулларымда синең серле дисбең, күз алдымда җылы мич артың. Минем әткәй, синең шахтер улың, Зур Исмәгыйль аның исеме. Күчтәнәчкә җимеш алып кайткан, төшләреңнән җыйган дисбеңне. Шул дисбеңне тартып ялваргансың, нык булсын дип шахта терәве. Теләкләрең кабул булган синең, әле дә тибә әткәм йөрәге. Сугыш килгән. Шул дисбеңне тартып, син озатып аны калгансың. Күз яшеңә манма сүзләреңне ишеткән тик яшел намазлык. Әткәй хәзер телевизор карый. Алланы ул бераз оныткан. Тик шулай да сине онытмаган, кабереңә каен утырткан. Күз яшьләрең сеңгән намазлыкны яшереп куйган сандык төбенә. Искә төшкән саен алып карый, ул кадәрле көфер түгел лә. Кулларыма серле дисбең тотып, мич артында уйлап утырам. Мич елый да елый, әллә инде эченә кайгы кереп утырган. Минем хәзер, әби, үз иманым, минем хәзер, әби, үз Аллам. Тик шулай да, кайгы килгән чакта, кулга дисбең алып уйланам. Йорт салыгыз, уллар үстерегез, Бәхет керсен дидең иләргә. Насыйп булсын дидең туган җирдә буразнага ятып үләргә. Иген чәчмим, әби, ачуланма. Бер җил куар шунда, җыр язам. Ә җыр язу шул кадәрле авыр, җибәрми ул, алса бугаздан. Дисбең исән. Күрсәң иде, әби, дөнья хәзер ничек үзгәргән! Ә мин һаман тугрылыклы сиңа, дисбе төзәм, әби, сүзләрдән.